Исәнмесез, сез Яңа Гасыр телеканалында онлайн шоу форматында баручы Мин тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Гөлназ Сәфәрова. Бу атна Йолдызы Зөлхия Миңнеханова. Әйе, Йолдызы. Үзенең 46 ел гомерен яраткан һөнәре татар мәдәниятенә хезмәт итүгә багышлап, югары дәрәҗәләргә ирешеп, Азнакай шәһәре мәдәниятен гөрләткән һәм хәзер дә гөрләтүче хатын-кыз Зөлхия Миңнеханова. Безнең бу атна героинясы Зөлхия Миңнеханова. Ул Азнакайдан. Зөлхия ханым балаларын үстереп, эшлисен эшләп, хәзер тормышының вакытны үзенә бүлеп бирә торган өлешенә килеп җиткән. Үзенә ул бүген гомер буе йөргән прическасы белән саубулашып, кардинал үзгәрешкә дучар булачак. Гомерен мәдәният өлкәсенә хезмәт итүгә багышлаган әлеге затлы ханым ире белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Улларның берсен сез дә беләсез. Ул җырчы Салават Миңнеханов. Салават минем уртанчы улым. Менә балаларга карап та әти-әни турында бик күп сөйләп була. Салаватны мин 2004 елдан бирле беләм. Ул гел шундый итәгатьле, динле, тәрбияле, бер кашан бер кемгә кычкырганын күргәнем юк. Ул кызуканлы, ләкин ул менә гел дөрес фикер сөйләп, кешеләргә психологик яктан ничектер хәтта булыша да дияр идем мин күп очракта. Менә йолдыз нәмә дигән әйбер дә бар бит. Менә весы үлчәү. Менә аның шулай туры килә. Шул кадәр туры килә. Үлчәү йолдызлык астында туганга. Салават кичкенә вакытында нинди бала булды дип дәвам итәр идек. Без әгәр дә бу тапшыру Салават Миңнеханов турында булса, әйме? Бүген безнең тапшыру йолдыз ул Зөлхия Миңнеханова. Шакира, Зөлхия ханым, сөйләгез әле менә. Өйдә 3 бала, өйдә ир, гаилә тормышы, әйме? Һәм эш. Менә бу 2 өлкәне бергә алып бару авыр булгандыр бит. Ну, хатын-кыз буларак, хатын-кызның бәхете ирдән тора. Әгәр мин гомерем буена мәдәният өлкәсендә эшләгәнмен икән инде, шушы гомер арасында, димәк, минем ирем мине аңлый торган кеше. Безнең яшь арасы 12 яшь иде. Ул соңгы елларда инде нефтчеләр өлкәсендә бүлек мөдире булып эшләде. Дә ул минем беренче ярдәмчем дә, таянышым да, минем критикым да, мине куәтләүчем дә менә шундый булды. Миңа һәр вакыт ярдәм итте. Һәм менә әйтәләр бүген дә шундый сораулар бирәләр инде. Ничек гомер буена культурада шулай эшләп була, һәм менә шулай дип була икән. Баланы ничек үстергәннәремне өчесенең дә хәзер унытып та барам ахрысы инде, күбрәк әтиләренә туры килде. Әтиләренә дә туры килде. Минем иҗади командировкалар буладыр, 10-15 берәр айлык. Ул чагында инде балаларны әтиләр үстерде. Менә ул шундый иде дип сөйлибез, без инде тамашачыларга әйтеп китик. Инде хәзер Рәис әфәнде мәрхүм. Мәрхүм 4 ел элек вафат булды. Бергә китеп булмый, яшәргә кирәк. Әле яшисебез килә, әле шундый алтын чырына гына кирдек. Әле бит һаманда эшлисез, сез молодец. Син һаманда хәзер балалар студиясын җитәклисез, сез театр студиясы. Ул минем театр студиясы, үзем директор булып 15 елга якын директор булып эшләдем мәдәният район шәһәр мәдәният сараенда. Үзем директор чагында ук оештырып җибәргән идем театр студиясы, үземнең профессия буенча. Шул студияны театр дәрәҗәсенә җиткердем. Халык театры дигән исем алдык. 2 ел инде менә конкурсларда катнашабыз, урыннар алабыз балалар белән. Зөлхия ханым, димәк, сез һәр вакыт игътибар үзәгендә, хәзер дә кеше арасында йөрисез, димме? Инде статуслы буларак, сез үзегезнең дәрәҗәгезне төшерә алмыйсыз, матур киенеп йөрергә тиеш, шулай бит балалар да карый. Коллегалар да күзәтә ничек икән ул анда теге пенсиягә чыкты да тормыш бетте дигән сүз түгел бит, кеше тагы да йолдыз булып кабынырга тиеш. Ничек киенәсез гомумән, чәчегезне ничек йөртәсез? Шундай төс белән йөрисез, сөйләгез әле безгә бу турыда. Бит әле мин менә 10 ел дәвамында Бөтен дөнья татар конгрессының Азнакай бүлеге җитәкчесе дә. Сезларда катнашабыз, чит илләрдән килгән татарлар белән очрашабыз, аралашабыз, киңәшләр биришәбез, кунакларга йөрешәбез. Менә шундый чагында ниндидер бер җитди формадарак йөрергә тырышабыз. Теге бик ачык, бик вульгарный киемнәр киеп
йөреп булмый инде. Мин Мен ябык кына күлмәгемме, буй сызыклар алар, тагы да кешенең гәүдәсен озынайтып күрсәтәләр. Аксессуарларыгыз бик ошый миңа. Рәхмәт. Режиссерларны һәммән күреп була инде аларны. Мәдәният өлкәсендә алар менә яраталар шундый зур аксессуарлар, име? Шулай итеп теге образны тулыландырып куярга һәм алар тулыландыра беләләр дә. Бардыр әлендә кайбер йөздәге кимчелекләрне дә күрсәтмичә буларга игътибар итсеннәр дип эшләнә торгандыр. Фишка. Мин бер вакытта да чәчемне кисмәдем дип әйтмим. 2 тапкыр мин чәчемне кискәнем булды. Менә киленнәрем, балалар әни үзгәр инде. Үзгәр инде, киленнәр. Менә шолка килешере сиңа дип шолка кисеп карадылар. Шолка кисеп карадылар. Инде хәзер салаватка шолка шамый әни улай берләрне давай үзгәр әле. Дип менә аларның әйтүе буенча үземнең дә чәчне үзгәртәсем киләдер, аннары һаман бер төрлерәк стильдә киенгәч киемнәрне дә үзгәртеп карыйсы киләдер. Ничектер яңартасы. Стилист бит ул сезгә башка күздән чыгып карыймы? Башкача күрә ул сезне. Шулкыгызны алып карагыз әле хәзер. Шулка. О, йөзегез ачылгач матур сезгә. Шулай дисезме? Булай йөз кичерәеп калаймы һәм күзләре бераз басыла. Сизәсезме сез? Сезнең кашыгыз бик яхшы. Менә без моны тамашачыларга да күрсәтербез. Кашыгыз яхшы, теге сызылып кына куелган түгел, ул натураль, табигый кашлар. Субханалла. Менә үзгәрәсе килә, ничектер яңарасы килә, чәч төсен үзгәртәсе килә. Чәчне тузгытып күрсәтергә. Мөмкин. Мин монда киләсе булгач тиз генә җыйдыгыз, әйме? Тиз генә җыйдым. Начуслар ясаштырадыр, хәзер бит чәчләр. Дулкын чәч яхшы әле. Алгарак төшереп карагыз әле. Чәч узын, субханалла. Чәч узын инде. Ахырлары бигрәк тә карамының, әйме? Димәк, монда буяганда монда да сылыйсыз, өстәп, әйме? Монда икенче аксылрак төс белән буясыз. Буяттым соңгы тапкыр. Чөнки генә буяттым. Чәчнең очлары бик кара. Ой, мин сезне күрәм, мин инде сезне күрәм. Мин сезне икенче төрле итеп күрәм. Сезгә хәтта чолка да бар, бәлкем без карарбыз, бәлкем чолка туры булыр ул һәм менә кыска булыр ул. Теге бар геометрик кыскалык белән шундый. Ознакайлар мине танырлык иттереп үзгәртеп кайтарса, танымаслык иттереп. Танырлык булсын. Юк, танымаслык итәбез. Карап иттерешен теге яңа төсләр белән, яңа чәч белән, гомумән яңа эмоцияләр белән шунысыннан башлый. Күңелле бер инде. Эксперимент ясап кар. Менә шушы нотада эксперимент күңелле була инде ул дигән нотада Зөлхия ханымның елмаюы белән без үзгәрешләрне башлап җибәрәбез. Һәм башларбыз косметологтан. Biz Зөлхия ханымны косметолог янына алып кирдек һәм шунысын да әйтеп китик, бүген барлык үзгәреш этаплары Принцесса Востока матурлык салонында узачак. Әйдәгез, уңайлырак итеп утырасызмы, ятасызмы сезгә? Мин тапшыруына килгән хатын-кызлар үзгәреп кенә калмый, көн дәвамында ял итеп вакытларын үзләренә генә багышлый. Хәзерге вакытта Зөлхия ханымның бит тиресен чистартып, тарттырып җибәрер өчен алмазлы микродермабразия процедурасы эшләнелә. Бу төрле яшьтәге хатын-кызларга туры килүче, бернинди авыртуларсыз үтүче пилингның бер төре. Әлеге аппаратның өслеге алмаз бөртекләреннән тора. Бу исә үз чиратында бит тиресен үлек күзәнәкләрдән арындырырга ярдәм итә. Шеш хавас Илназ Кадыров huzurunda. Илназ, сәлам. Сәлам. Илназ Кадыров белеме буенча журналист. Илназ авыр очраклар белән эш итәргә. Караңгы төстән блондка, озын чәчләрдән бобка, кыска чолклардан зәвыклы формаларга күчәргә ярата. Тапшыруда матур итеп, чын татар мөхите тудырып, үз телебездә бәхет теләшә, иҗат тудыра. Менә мондый очракта нәрсә әйтәсе килә, игътибар итегез безнең героинның йөзенә, яшенә игътибар итегез, әйме? Менә мондый очракта озын чәчләренә әгәр дә без минеке кебек итеп прическа ясасак, көдрәләтеп куйсак, берничектә килешмәячәк диясем килә. Ул битне тагы да олыгайтып җибәрәчәк. Әгәр дә менә мондый без ясыйбыз икән чәчне күпертебрәк, шундый прическа ясыйбыз икән, ул тагын яшь өстиячәк.
Һәм инде мондай очракта теге чәчне көдрәләтеп, тузгытып йөрүне берничә килешә торган күренеш түгел. Ул суанасына гына әйләнәс. Монда теге монда ниндер стиль булырга тиеш, монда теге минимализм булырга тиеш име? Ну, һәм чәчнең төсен минем барыбер дә яктыртасы килә. Берничә тонга Әлбәттә. Безнең максатыбыз монда ниндер шундый төс сайлау име? Ул хәтта үскән очракта да сезгә ниндер проблема тудырмаячак. Ильяс, мин сезне калдырам, ничә сәгатьтән әйләнеп килергә сезнең яңа? Теге мин күп сәгать дип әйтмим, андый вәгъдә бирмим, чөнки ул юш килә диләр әле бездә, юраган юш килә диләр. Шуңа күрә иде 1-2 сәгать дип кенә әйтик тә, шунда эшләп бетерербез. Вакыт китте. Карыйбыз, күзәтәбез һәм уңышлар телибез. Рәхмәт. Кадерле дуслар, бүген без сезнең белән чәчләрне ничек дөрес тарау турында сөйләрбез. Чөнки чәчләрнең сәламәт һәм күркәм күренеше дөрес тарауга бәйле. Дымлы, узын һәм дә тиз чуалучан чәчләрне тарау өчен безгә төрле узынлыктагы синтетик щетка кирәк булачак. Әлеге щетка ярдәмендә без чәчләргә бернинди дә зыян китерми, аларны сындырмый тарый алабыз. Әгәр дә инде менә размеры ягыннан ул зуррак та булса, проблеманы чишү бик тиз хәл ителәчәк. Ә менә куе, юан төзелешле озын чәчләргә киң, яссы, ягъни тигез тараклар киңәш ителә. Алар ярдәмендә тиз генә киптерергә мөмкин. Ләкин рәвешләп киптергән очракта түгәрәк тарак уңайлы булачак. Чәчләрне әкрен генә очларыннан тамыр өлешенә кадәр тарау дөрес. Бүдрә дулкынлы чәчләрнең холкына зур шапмаклы щетка тарак туры килә. Аларны икенче төрле көрәк тарак дип тә атыйлар. Мондый тарак белән нәзик чәчләрне кабартып җибәрергә дә мөмкин. Кадерле дуслар, эксперимент ясаудан курыкмагыз. Чәчләрегезнең матур һәм күркәм сәламәт булуын теләп калам. Уңышлар сезгә. Тырнаклар нәрсә генә булуына карамастан, кайсы гына өлкәдә эшләүгезгә карамастан, хатын-кызларның тырнаклары һәр вакыт каралган, чиста, пөхтә булырга тиеш. Нәкъ менә шуңа күрә хатын-кызлар тырнакларда озак вакыт саклана торган гель-лакны сайлый. Ләкин игътибар, тырнаклар гель-лактан ял итеп торырга тиешлеген исегездән чыгармагыз. Бигрәк тә җәй айларында, диңгезгә барганда гель-лакларны онытып тору зарур. Күрәсезме, Зөлхия ханымның тырнаклары гель-лактан хәтта төссезләнгән. Шуңа без аңа японча маникюр процедурасын ясарга булдык. Японча маникюр ул тырнакларны сәламәтләндерә торган маникюр. Минералларга бай махсус составны тырнакларга ышкып кертү нәтиҗәсендә алар сәламәтләнә, ныгый һәм ялтырый башлый. Безнең героинямыз үзгәрә торган арада без сезнең белән әйдәгез хәзер кибетләргә барып кайтыйк. Менә әйтегез, кайсыгыз матур киенергә яратмый? Хәзерге вакытта без Humility хатын-кызлар киеме кибетендә һәм монда безне стилистыбыз Лениза Чурскова көтә. Лениза, сәлам. Сәлам, Гүлназ. Ничек хәлләрең? Әйбәт. Стилист икәнлеге әллә каян күренеп тора, әйме? Лениза Чурскова профессиональ стилист, имиджмейкер. Миланда стажировка узган стилист. Ул киемне кешенең холкына туры китереп сайлый. Лениза үзенчәлекле стилист. Чалбар өстеннән итәк тә кидереп куя ала. Көз көне бик мөһим, җылы булсын һәм матур булсын. Монда беренче образ актуаль жилет. Жилет ул, шунысын әйтергә кирәк, жилет ул һәр вакыт актуаль. Әгәр дә сез аны бер тапкыр гардеробыгызга кертсәгез, сез аны һәр сезон рәхәтләнеп кия алачаксыз. Табигатькә чыгасызмы, эшкә барасызмы, ул булырга тиеш. Монда мин сайладым бәләкәй генә принтлар һәм шундый актуаль тренд морская полоска. Лениз, минемчә, бу образны 45 плюс хатын-кызларда кия ала. Әйе. Уңайлы бит, әйе, бик уңайлы һәм матур. Икенче образ безнең пуховик пальто.
Әлеге пуховикны көз көне генә түгел, рәхәтләнеп кыш көне кияргә дә була, ул бик Әйе, калын. бу кышкы пуховик һәм көз көне дә шулай ук бик уңайлы киергә. Монда без трикотаж актуаль күлмәк өстибез. Астында киябез шундый күлмәк. Гомумән трикотаж быел бу сезонда бик Иң актуаль, трендлы фактура. Әйе, ул нинди төстә булса да, ул күлмәкме, ул водолазкамы, трикотаж әйберләр быел бик актуаль, төрле төсләр актуаль. Бигрәк тә менә мондый ачык төсләр, күзгә күренеп тора торган төсләр, шуңа күрә алыгыз, курыкмагыз, аларны шулай ук сез берничә сезон рәхәтләнеп кия алачаксыз. Әйе. Һәм өченче образ мин сайладым пальто белән. Так, күрсәтәбез. Монда базовый бежевый водолазка. Монсы инде күбрәк классика. Әйе, классика. Кемдер курткалар кийми, курткалар киергә яратмый, свитерлар киергә яратмый. Ләкин көз көне җылы киенергә кирәк. Шуңа күрә менә вариант. Бик шундый тыныч һәм элегантный образ була. Бәлки без оригиналь штрих өстибез, шундый принтлы шарф. Монда җылы төстә шулай ук. Моны тулсагыз башыгызга киеп куярга да мөмкин. Әйе. Менә мондый тыныч вариантларны һәр көн кияргә була. Линиза, рәхмәт. Хөрмәтле хатын-кызлар, без сезгә нәкъ шундый пәлтә яисә күлмәк алып киегез димибез. Иң мөһиме, без әйткән формаларны, төсләрне, принтларны исегездә калдырыгыз һәм үзегезне матур, зәвыклы киемнәр сатып алып сөендерегез. Чәч буялды, прическа ясалды. Мейкап кирәк. Альбина? Альбина безне көтеп тора камераларның теге ягында. Визажистыбыз Альбина Зөлхия ханым. Альбина Хәсәнова 2018 елдан башлап визажист булып эшли. Аның кулында 500дән артык кыз булып узган. Ул теләсә кайсы мөһим чарага образны булдыра ала. Шулай ук ул матур прическалар ясарга ярата. Үз өлкәсендә белем алу һәм тәҗрибәсен үстерүне мөһим дип саный. Безнең бүген героиня дәрәҗәле яшьтә. Шуңа күрә минем бурычым аңа яшәртү макияж ясарга. Мондый макияжда иң мөһиме калын, катлаулы тоннар ясамыйча җиңел генә тон ясарга. Шулай ук күз макияжын ясаганда бик авыр, караңгы төсләр мин кулланасым килми. Табигый матур төсләр белән күзне ачыбрак, керфекләр ябыштырып, биткә һәм иренгә ол өстәргә кирәк. Илназга рәхмәтләрне әйтәбез. Илназ белән сау булачак. Сау булыгыз. Кабат күрешербез. Алла бәхет. Мин тапшыру алга таба дәвам итә. Күзәтегез, без хәзер мейкап өлешен, визаж өлешен башлап җибәрәбез. Бүген визажистыбыз Альбинаның максаты героиняны натураль итеп бизәндерү. Һәм шул ук вакытта тональ крем, скульптор, тәннәр ярдәмендә лифтинг макияж ясау. Бу җиңелләрдән түгел, чөнки мәсәлән тональ кремны дөрес сайламау нәтиҗәсендә җыерчыкларны киресенчә аерым ачып аерып күрсәтергә мөмкин. Так, макияжның нәтиҗәсен тиздән күрсәтербез. 1, 2, 3. Беркем дәшми. Чөнки бу шок. Юк, күзгә яшьләр килде. Ничек? Бөтенләй икенче Зөлхия бит. Бөтенләй икенче. Бөтенләй икенче. Ничә еллар куркып йөридем. Чәч кистерергә. Элегант, яшь, заманча һәм стильле, Илназ, молодец. Ой, Альбина, молодец. Җиңел булып китте. Күрәсез, теге җиңел төсе. Рәхәт булып китте, чөнки 6-7 сәгать дәвамында нәрсә була дип көтте. Илназ, рәхмәт чакырганга. Зөлхия ханым, килергә кирәк иде бит, әйме? Килергә кирәк иде. Карыйбыз, киттек, алга таба, киендерү таба. Киттек. Мин тапшыруның иң соңгы этабы, киендерү этабы һәм без сезгә героин тулы образда күрсәтергә әзербез, Зөлхия ханым. Рәхим итегез, көзгегә карагыз, көзгегә карыйбыз. Ничек сезгә? Күзгә ошый, минем күз төсендә бу.
Bu прическаны әйтмим дә инде. Прическа. Шул. Минем бер вакытта да олыгайгач пояслы әйбер кигәнем юк иде. Килешә икән. Әлбәттә, үзеңә яңаша карар кирәк. Стилист, без һәрвакыт яңа элементлар кертә, яңа аксессуарлар, калган образларында хәзер күрсәтәбез. Birinchi obraz Eko-kundan tигелгән күлмәк сарафан. Әлеге күлмәкнең төсенә игътибар итегез. Ул тонык яшел, созлык төсендә. Мондый төс бай төс. Мондый төстәге киемнәр кешегә затлылык өсти. Эченнән киеп калдырылган җиңел блуза, ак төстәге аксессуарлар әлеге образны тулыландырып тора. Икенче образ Европа хатын-кызлары образы. Җиңел, уңайлы, шул ук вакытта стильле образ. Көндәлек тормышта рәхәтләнеп киеп йөрерлек кием. Ак төсле җылы комплект һәм ак сумка кыш көнендә бик урынлы һәм актуаль булачак. Җылы ак костюм. Ак төстән курыкмагыз. Кыш көне мондый ак костюм тиз пычранмаячак та. Чөнки бөтен җирдә ап-ак кар. Üçüncü obraz, romantik obraz. Zülhiyə xanıma aşıq төсләр бик килешә. Шуңа стилистыбыз Лениза кабаттан ак төсләргә мөрәҗәгать итте. Ак сапоги, ак сумка, ак каеш һәм бу ак кына чәчәкле нәфис күлмәк. Нәтиҗәдә затлы, тыйнак килешле образ килеп чыкты. Ничек сезгә? Кызым. Вот это да. Красота. Ой, рәхмәт. Соны ничек? Искиткеч, мен күз алдына китермәгән идем мондай болуны. Син гел үзгәрдең. Син үзгәрдең, син 20 елга яшәреп киттең син, әйбәт. Шундый модный, стильный. Кара. Да. Ну, аларын беләсең син, әйбәт. Чөнки әни һәр вакыт әйтә иде. Миңа шундый прическа кирәк, миңа шундый прическа кирәк. Ләкин хәзер бу гел менә абсолютная противоположность дирга була. Тормыш иптәше нәрсә дияр? Тормыш отырам, честно говоря. Валлахи дип әйтәм. Ничек матур әйткән. Зөлхия ханым бик борчылды, кыска чәчне ошатыр микән дип. Бик авыр кичердек без аны, төне буе уйлап чыктык. Ну, әйтәм, Гөлназ галәгәчәк, уңашамаса. Эләкмиме инде? Барарбыз нормально. Карарбыз. Тәртип. Әни мәдәният кеше буларак һәр вакыт үзенең стилен эзлидер, әйме. Ну, мин не разбираюсь бит инде. Карадым да, хәзер монда килгәч, мин әйтәм, ничегрәк булыр микән дип. Оптырадым. Дөресен әйтәм, профессионаллар, әнине танып булмый, рәхмәт сезгә. Не ожидал урыслар әйтмешли. Көтмәгән, Әйе, шуңа күрә әни акасы. Мондый да була ала. Монда була акасы бала. Минус 15 как минимум монда, минус 15 яшь. Шуңа күрә иркобы син давай этот все инде монда. Танируем чәчне ирегә. Әни син булай да патшабикә кебек идең, һәр вакыт матур итеп киенә идең, һәр вакыт матур тота идең үзеңне. Хәзер син тагын да матуррак, тагын да гүзәлрәк булгансың. Бик зур рәхмәт сезнең профессионал командага. Без сезнең тапшыруыгызны бик яратып карыйбыз. Менә әнинең дә хыялы шунга ашты хәзер. Әбекәй, син матурлык булып киткәнсең. Миңа ашый, Әминә син ашыймы? Әйе, мин әле бик ашый. Әбекәй, шәп булган ул. Кызым, рәхмәт. Шәп булган булды, молодцы. Матурлык өстендә эшлисез, матурлык бүләк итәсез. Һәм хатын-кызлар бит инде алар матур булырга яраталар, үзгәрергә яраталар. Менә наконец-то ничә еллар буена үзгәрергә теләп тә үзгәрә алмыйча йөргән кешене үзгәртә алгансыз икән инде. Бу инде зур җиңү. Һәм шулай хатын-кызларны тагын да матур итегез, кулларыгыздан куаныгыз. Сезнең профессиягыз, сайлаган һөнәрегез бөтен менә мине ничек бизәгәннәр, чын мәгънәсендә үз һөнәрләренең остасы. Менә шушы кызлар, егетләр, бик зур рәхмәт сезгә. Инде тамашачыларга шуны әйтәм, беренче сәламем үземнең азнакайларыма, барсы да мине беләләр. Мин аларга куанычлы, бәхетле тормышлар телим һәм сәламәт булсыннар. Булдыра алсагыз, хатын-кызлар, барыгызны да менә монда мин тапшыруына
килергә чакырам. Сез мин тапшыруын карадыгыз. Мин Гөлназ Сәфәрова белән Татарстан Яңа гасыр телеканалында. Мәдинә, во дип әйтәбезме хә? Әйдә, 1 2 3. Юк, бу бармакны тый. Мәдинә, бу бармакны. Во! Әйдә. Әйдә, 1 2 3. Во! Менә. Сезнең белән сау булашабыз. Күләгидән күңел кояшымны